Бүгін қышқы, салқын күнні, салқын кешні нәрсе эшлейсең инде тышқа урамга чыгып булмый, шаңгыда шуып булмый, салқын шуңа күрә балалар белән менә шушындай бик кызыклы уен күптән алып куйган идек, дөресен генә әйтим, яңа ел алдыннан алган идек. Баскычыбызның иң югары җирендә качып, үзенә үзе качып торды. Но аның артыннан менеп, шулай менә өзгеләргә Самир белән Камила җитешкәннәр, шуңа күрә уйныйсылары килә тизрәк. Минем дә уйнысым килә, минем дә моны карыйсым килә. Нәрсә бу? Үзем ачып карамадым, билләһи моңарчы. Уйныйсы килә! Уйныйсы килә инде, уйныйсы килә. Ярар, мин сезне ачуланмыйм. Ничек булса булган, менә хәзер без аны ачабыз бергәләп, әйме? Без утырышып бетә алмыйбыз әле, дуслар, күп булгач. Уенның исеме атала "Не разбуди бабулю" дип. Уйламагыз, безнең бабуляга бу бернинди катнашы юк бу бабуляның. Әйдәгез инде, ачасыгыз килгән бит, ачыйк инде бергә. Самир, әйдә. И ашам дип шуны маташты инде балам. Әйдә. Самир, әйдә. Тукта, ашыкма. Алдым, ашыкма. Алла малай. Башлы кеше инструкциясын алган булды әле аны. Укыган кеше. Инструкциясын калган була бит әле. Нәрсә язылган, Камила? Сөйләле, пожалуйста. Так. Ниндидер баш. Бу теге бабулының башыдыр инде. Карагыз әле, игътибар итсәгез, безнең Камиланың башында нинди чипчик. Монда чәчәкләре бар. Камил, күрсәт әле чәчәкләрен. Алла малай. Бу безнең Камила Кыш бабайның утреннигына нык әзерләнде, шулай матур итеп киенеп барды. Ул анда чыгыш ясады, җырлады, биеде. Гомәр, Камил, сөйләле, Кыш бабайга нинди шигырьләр сөйләдең, кызым? Кыш уерли һавызына китерәз бәйрәме. Әйе. Нинди бәйрәм соң килде? Нинди бәйрәм килде, кызым? Яңа ел бәйрәме. Самир, Камила сөйләде, син нәрсә, кая син? Бас әле, бас. Ёжик маленький замёрз. Ага. И в кубок вернулся. И балам. Ёжик маленький замёрз, ёжик вернулся. И балам, ёжига вернулся, баламның ёжига. А какой он ёжик, покажи-ка. Кулыңны күрсәт әле, ёжикны күрсәтә бит әле. Булай да? Хороший ёжик. Вообще-то он колючий. Башын тыгып куйыгыз әле тәненә. Тыгып куйыгыз, зинһар өчен. Мне 10. 10 булдымы, улым? О, самый большой, малай. Так, нәрсәләр бар? Монда печеньеләр бар, бубликлар бар. Подготовка к игре булды безнең, әйме бабуляны без туташтырдык. Ике бабулян, то есть бер бабулян. Әби безнең килеп чыкты. Әйе. Самирга ярдәм итермен. Камила үзе өчен уйный. Әтисе үзе өчен уйный. Әтисе уже уйный башлады. Беренче уенчы безнең әйләндерә. Камила, әтисе беренче уенчы. Әтисенә бирәбез, ул әйләндерә һәм хәзер карыйбыз. Яшелгәлегәме, зәңгәргәлегәме яки кызылгамы. Киттек. Әле синең бер печеньең дә юк. Эштә басасың. İşte kolası. Ertesinin hoda buldu. 1, 2, поехали. Üç tapkır basa, yeşil elekti. 3 tapkır basa. Bir pişinyeni al başta. Al bir pişinye. Bir. Bir pişini aldı burada. Лариның bir печеньесі var. Камилюша, hazır senin şirat. Dara koyabız. 1, 2, 3. Tutma.
Yeşilgelekti. İki tane olmasa. İki tapkır basasın, İki bir pişini pişini alasın. Kaysısını alasın? Qaraylı. Tamam mı? Qaysı pişinini al başta. Başta pişini al. Yani bir uyansa nasıl olursun ne bileyim. Mine kızılını aldı. Всё, endi Kamilni basa. Akrin. Naq aragan bu. Endi mamuya. Endi Samir. Men bet Samir bilan o'ynayman. 1 2 3 Samir. Ayda, bularni aytdi, ol o'zeylana. O, yeşilgelekti. Samirga bir tapqir bosirg'alakdi. Mana ko'rsatamiz do'stlar. Samir, подожди, ko'rsatamiz. Mana bir tapqir bosirg'a deb elak. Samir pişini al. Samir pishini ola birini. Ha basar. Ham knopkasini bosasan. Ayda, bu yoqni. Всё bo'ldi. Qarangizlar, sizda 3 pishinya, atisida 1 pishinya da yo'q. Atisini sen berasiz. Da. İki tane basar. Pişini yok tamam. Şu sigara tutalım. Ben sigara tutalım. Top, kirdan yo'qotdiga bizni. Ana tishida bor, ko'rdingizmi? Kamila, qara, tishi bor. Протезы, зубы, протезы шелужа. Мигрант ухлышады. Sigara tutar, oldin tishida şelужа. Bunda qo'yig'ali, bigirak. Benim bir pişini de yok. Senin bir pishini da Şu an mesela şu ay beni uyandı. Burada indim. 1 2 3. aytdi birov. Pişinisiz ona birine basasın. Birov mana. Evet. Всё, pishinyani kiri qo'y, jonim. Qo'y, kiri. А мне так понравился этот крейчер. Yarar endi. Olsam aytaman. Tabiiy qo'ygancha. Всё, qo'ydinglar. Haydi har birine Endi basasın. birini bosasan. To'q yota qilma. Bo'ldi. Tak, Ilyushaning shirati. 1 2 3. Oo. Uх ты, вот sening bunda polish chudesda ko'k aylana bu. Nasıl oldu? Нет, наоборот, она берет. Ha. Ne? Bütün pişinisini al. O'zingniki ber, o'zingniki. Senin Kamila, senin Всё, Kamila. Kamila da 2 pishenya qal. 5 bo'lgan pishenyalarni jeydi. Kamila. Uх ты, Kamilaga. Bu bizning potensialni jenguvchi shunday bo'lsa. Sen böyle tut. Hey, всё. Bura. 2 knopkaga bosib o'tishdi. Shunga ko'ra Samir boshda pishenya olar, birini ol pishenya. Вот, молодец. Ol birsin. Ol. Ham 2 tapqir bossang bo'lar. To'xta bo'lay senani. Bu qo'lim bilan bos. Qo'limni tishlamasang, qarab ol qo'limni birsin. Tag'in bir bos, aqlingni. Bunda. Молодец, uyanma. Yo'q, osham yo'q, o'g'lim. Yo'q qo'yib et. Папа, я опять не достал. Так. Да, jonim. Всё. Samir, sen молодец. Babulini uyatmading. O, jonim, sening вообще-то polish chudesi Moskvaga qatib ketdi. Перекрут хода. Kutamiz. Balki avariyaga da daxil bo'lmaymiz. 3 tapır basırga pişinisi yok. Şuna göre 3 tapır basasın da evi uyasa yatasın da yapıyorsun. Buldu. Bas. Не, не против вообще. Şamaxatisi dostlar sizga aytirishim fiyoleti o'tiz bu shamaxali yotalar. Bizni Ruscha сөйләшкән өчен битәриләр шуңа күрә biz булабыз. Стафир. Ты проиграла, тебе не повезло, тебе не повезло, тебе не To'xtangizlar, mening nervlar slava bit. Alloh aytmangizlar. Astag'fir. Yuragim o'rnidan qo'zg'aldi. Oyoqda bo'lmay tushib minib kerak. Дайте мне. To'xta, oshiqma, babulim. Protezini qo'yaylik kerak. Uşaq uyanmayın bu. Tishini qo'y, tishini. Уже tishsiz yıqlab kettirdingiz. Uyatasın. Timali. Kamilada 2 pishenya, Samirda eng motor zangar pishenya. Ura, Samirda
Қара, сенің футболкаңа туры келе тұрған пішіне алған. Все, енді Камиланың шираты. 1, 2, 3. Ей, Самирға бүгін. Шондай көңілі. Оу, үшеу. Bir pişini alasın. Әйе, бір пешене аласың, қызым. 3 тапқыр басасың. О, Камилканың мұнда коллекциясы жиыла башлады ма? 3 тапқыр бас, ем? Ташқыма. Әкірем. Молодец. Что же у меня сегодня за день такой? Қой. Камил'in oğlan bölümü. Hazır Samir öyle. Самир. О, Самирға да яшіл әлекті. Бір тапқыр басырға һәм яшіл әлекті. Bir pişini al. Самир, бір пешене ал. Ал бір пешенені. Моторын ал. Ансын түгел. Ансы сенде бар бет енді. Мына мұнсын ал давай. Мына мұнсын алма. Крекер берем сен, ем? Ал сен аны, ал. Ал, һәм бір тапқыр басасың. Әйдә, бас, ем? Бас. Ох, молодец. Ике тапқыр басты әлі оны. Вот қорықмайсың сен, ә? Теперь папа. Коллекцияда 4 пешене әлексе, шул жеңуші болып қала. Камилада әлігі 3 пешене, Самирда 2 пешене. Қарасыз бізді, малай, ойнаушылар. Вот ойнаушылар. Әрсі сен ғанырсы әлекті? Buna 3 takır basıra. Ага. О, Аллаға шүкір. Әтесі де аш қалмады бүгін. 2, 3. Папа победил. Печенье бар. Bir var bu. Так, Элариның Элари очередь. Ух ты, яшіл әлекті 2 тапқыр басырға. Пешене ал, қызым. Пешене ал. Крекер. Әйе. Мне надо крекер пойти. Хан 2 тапқыр басырға. Так, әкірем. Bas bas. Не пугаемся. Ну все, ты. Жон, нәрсе болды олама? Pişini kısıldı içine. Tamam. Tutamladım. Все, теперь моя. Нет, теперь моя очередь. Пешенелеріңні қой, балам, қой. Бір кім алмай ол пешенені. Ага, айда қой, көрте. Ашықма. Вот. Бір тапқыр басырға, Bir pişini alalım. һәм бір пешене алырға. Моя. Все, Мәмилюша біздің жеңуші. Поздравим, давай поздравим. Ура! Камилюша жеңуші біздің. Все, Камиланың коллекциясы тулы, ол біздің жеңуші болып санала. Моя нет. Miss Marple. С лантиком на голове. Все, Камила біздің жеңуші. Қаниша тәбіз енді Камила. Kamila'nın giyiminin isterin anladım. Onun şlepesi var. Şlepe başını işleten şu an kadar. Шляпа. Победитель, можно к вам обратиться? Шляпаңды мені екінші видеоға беріп тұрырсың, пожалуйста. Какой там я уже очередь заняла. А, сен заняла мне? Да. Ну ладно, сенен соң О, Самир, 2 раза. Яшіл, кнопка. Самир пешене ала бірні. Ал пешене ала. Ал. Вот. Ансы бар бетейін сенде? Мына мұсын ал. Вот, молодец. Все. Ох, молодец. Это тебе. Ике тапқыр басырға. Bir pişini alalım. Тебе. Бір пешене ал, олым. Алмадың бір пешенені. Эй, Қызылын ал. Вот, молодец. Ben senin de... Все, Самир біздің жеңуші болды. Екінші жеңуші Самир. Ура, Самир, давай. Победитель, давай. Покажи. О! Камил, поздравь Самира. Қадірлі достар, бүгінгі солқын қыш кешінде әлбәттә нәрсә эшләргә, үйдә балалар белән шулай җыелып, күңелле ойын уйнарга миңа калганда, барысына да бик ошады. Әйе, бабулю, сейчас разбудим, Самир. Әлбәттә без комментарийлар көтәбез сездән, дуслар. Актив булыгыз, безгә лайклар кирәк, дуслар. Шуңа күрә без инде күбрәк үсәргә тиеш, күбрәк булырга тиешбез. Һәм инде күбрәк булган саен без көчлерәк булабыз. Шуны онытмыйк. Һәм инде азактан әйтәсем килә, безнең Сабада яшәүче Гыйлемшина Камиләгә зур сәлам җибәрәм. Ул инде күптәннән көтә бу сәламне. Шуңа күрә безнең белән калыгыз, дуслар. Сау сәламәт булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Һәрберегезгә зур сәлам, дуслар.